Тапшыруның алдагы кытлау сәләмен без Ерак Казан шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Кулатка эшчеләр поселогында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Абайдуллина Рита Расим кызы каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны якын дусты Альбина Рафатовна Мадифурова, тормыш иптәше Ренат, улы Усман белән котлап, иң җылы теләкләрен юллыйлар. Дуслар, ул йөрәгеңнең әрнү яраларын төзәтүче, булган шатлыкларыңны күбәйтүче, кылган гамәлләреңне хуплап торучы, кирәк вакытта үгет насихат кенә түгел, ярдәм кулы да сузырга хәзер булган кешеләр. Миндә дә андый дустым Шөкер бар. Ул да булса Ритам минеке. Кайда калды балачак еллары дип бик күп шигъри юллар язалар. Мин дә бүген шушы сорауны биреп аңа җавап табырга ашыгам. Үземнең бер туган кешем сыман, бик якын дустым белән безнең иң матур гомер чорыбыз, балачак вакытыбыз узды. Без бергә булып, бар серләребезне уртак бүлешеп, чын дусларча аралашып үстек. 7 яшьтән алып бүгенге көнгә кадәр без аның белән бер-беребезне горур килеш дуслар дип атый алабыз. Дөрес, язмыш дигәннәре безне икебезне ике төрле якка ташлады. Ритам үз юлында яраткан кешесен, Илмирны очратып матур гаиләсен корды. Үзләре сыман бик матур булган татлы балаларын Искәндәрчикне үстереп киләләр. Яраткан дустым, Риточкам, без бер-беребездән еракта булсак та, күңел һәр вакыт ничектер күрешергә тарта. Сөйләшеп, аралашып алгач, рухым канатлана, янәдән балачакка кайткандай булам. Бүген юбилейың көнне сиңа ихластан исәнлек саулык, гаилә иминлеге, бар эшеңдә дә уңышлар телим. Һәр вакыт Илмир белән бер-берегезгә нык терәк һәм таяныч булып яшәсәгез иде. Әтиле-әниле булып балагыз үссен. Минем һәр вакыт ярдәмемә ышана аласың. Әле Раббым озын-узак дуслык җебебез өзелмичә яшәсә идек. Мин сине бик яратам, акыллым. Бу тормышта янәшәңдә гел дуслар кирәк икән. Чын дуслыкның кадерен белгән кешеләр терәк икән. Мин бәхетле, янәшәмдә тугры дуслар булганга, дусларымның һәр берсе дә якын миңа тугандай. Яхшысы да, яманы да була икән тормышта. Авыр чакта ни булса да киләмен башта дуска. Безнең дуслык шундый менә. Көндәшерлек дошман да. Аермас җилләр, бураннар, без дус йөрәк кушканга. Сәламәтлек һәм тынычлык кирәк. Мал табылыр, булыр акчасы. Тазалык һәм тынычлыгың бетсә, кирәк түгел шунда башкасы. Тазалыктан аермасын Ходай. Тыныч булсын һәрчак күңелләр. Шул вакытта гына үз көенә җырлый-җырлый агар гомерләр. Озын гомер бирсен Хак Тәгалә, тыныч булсын һәрчак җаннарың, кочак-кочак, бетмәс куанышлар, төяп килсен туар таңнарың. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанышлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Хөрмәтле Рита Расимовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Альбина дустыгыз махсус сезгә дип җыр сайлаган. Аның бүләген тыңларга чакырып калам. Бәхет бит ул синдәй дуслар белән, атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый.